الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون Бөтен дөньяларны, бөтен аләмнәрне юктан бар итүче Аллаһ субханаһу ва тааля хәмд санабыз булсын. Ике дөньяга рәхмәт булып җәмеш пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлламгә күңел түләбен чыккан савап шәрифләребез ирешсен. Һәм бу изге җомга көннәрендә җомга намазларына җыелган барча дин кардәшләребезгә Аллаһ Тәгалә рәхмәтләре булсын. Җәмәгать, без бу дөньяда яшәгәндә гамәл кылабыз. Һәрбер кеше гамәл кыла, мөмин кеше дә гамәл кыла, кәфер кеше дә гамәл кыла, залим кеше дә гамәл кыла, гадел кеше дә гамәл кыла, бай кеше дә гамәл кыла, фәкыйрь кеше дә гамәл кыла, ихласлы кеше дә гамәл кыла, мунафик кеше дә гамәл кыла. Ләкин гамәлләрдә аерым Аермасы җәмәгать нәтиҗәсендә. Аннары кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә кашына баскач, Аллаһ Тәгалә гамәлләр буенча кешеләрне бүлеп куя. Һәм бер өлеше Аллаһ Тәгалә әйтә Зумар сүрәсенең 71 аятендә Васикаллазина кафару иләл җәһәннәмә зумара. Кәфер кешеләр ди, төркем-төркем иттереп, җәһәннәм утына Аллаһ Тәгалә кертәчәк ул кешеләрне. Һәм Зума сүрәсенең 71 аятта, бу алдагы э, аят булды 73-нче, һәм 71 аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: "Васиқаллазина тақау раббахум иләл җәннәти зумар." Һәм үзләренең Раббыларыннан курккан, таква булган кешеләр аларны Аллаһ Тәгалә төркем-төркем иттереп җәннәткә кертәчәк. Һәм бу дөньяда яшәгәндә һәрбер кешенең ихтияры бар. Аллаһ Тәгалә беркемне җәберләми. Менә син кәфер бул, син ышанучы мөмин кеше бул, юк. Һәрбер кешенең үзенең ихтияры. Теләсә намаз укый, теләмәсә укымый. Теләсә садака бирә, теләмәсә бирми. Теләсә золымлык кыла, теләмәсә ихтияр бирде һәрбер кешегә. Һәм бер хәдистә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва шулай әйтә, минем яныма ди килде. Һәм әйтте ди, эй Мухаммад, Яшә ди, ничек телисең. Гыйш мәшиттә. Яшә ничек телисең. Ләкин ди, син үләчәксең, бу дөньядан китәчәксең. Һәм ди, ярат нәрсә телисең. Нинди гамәл яратасың, шуны ярат. Ләкин ди, син ул гамәлдән, ул нәрсәдән аерылачаксың. Һәм ди, эшлә нәрсә телисең, ләкин ди, кыямәттә Аллаһ Тәгалә аның өчен җәза бирәчәк. Җәза дигән сүз ул инде теге бер нәтиҗә. Ул яхшы да булырга мөмкин, начар да булырга мөмкин. Һәм Аллаһ Тәгалә ди сиңа шул нәтиҗәне бирәчәк кыямәттә. Һәм шуннан соң ди Җәбраил дәвам итте һәм әйтте: "Эй Мухаммад, мөмин кешенең теге бәясе, шарафлыгы, ул ди шул төнге намазлар. Шуның буенча мөмин кешенең дәрәҗәсе күренә. Һәм ди аның теге биеклеге, мөмин кешенең биеклеге нәрсәдә? Ул кешенең ярдәменнән бер кашан көтми. Ул ярдәмне һәр вакыттан Аллаһ Тәгаләдән өмет итә. Эшен тапшыра. Һәм Аллаһ Тәгалә аның эшен чишә. Менә бу ди, шул мөмин кешенең дәрәҗәсе шуннан күренә ди. Һәм инде җәмәгать Аллаһ Тәгалә һәрбер кешене мунафик булсын, ихласлы кеше булсын, гөнаһлы кеше булсын, салих кеше, изге кеше булсын, һәрбер кешене кыямәттә күтәрәчәк. Һәм һәрбер кешенең гамәлен күрсәтәчәк. Бернинди гамәл кечкенә булсын, бернинди гамәл зур булсын, берсе дә онытылмый. Менә без күп гамәлләрне онытып калабыз. Без изгелек тә бәлки кылабыз, без бәлки гөнаһын да кылып куябыз. Һәм берничә вакыт узгач без аны онытабыз. Бер ел узгачмы, ике ел узгачмы, нәрсәдер бер айдан соң онытыла, нәрсәдер бер атнадан соң онытыла, нәрсәдер бер көнне, бер көннән соң онытыла. Кичә кылган нәрсәне инде хәтерләмибез. Кемгәдер бер авыр сүз әйттек тә, бәлки бер ике-өч көн шуның турында кайгырып йөрдек тә, аннары онытылды ул. Аннан ул кешене бер елдан соң очраткач, ике елдан соң бәлки очраткач, карасак, бу кеше безгә ачуланган мәсәлән. Без бу кешегә әйтәбез, нишләп ачуландың безгә? Нишләп шулай теге теләмичә сөйләшәсең? Бу кеше безгә әйтсә, бер ел элек син миңа авыр сүз әйткән идең. Без нәрсә әйтәбез? Юк, мин андый сүз әйтмәдем. Юк, хәтерләмим, андый нәрсә булмады. Хәтта инде без аны оныттык та. Шул хәтле оныттык, хәтта искә дә төшми. Искә төшергәч тә, искә дә төшми безгә ул гамәл. Һәм җәмәгать кыямәттә Аллаһ Тәгалә һәрбер кешегә тоттыра бер бер китап. Һәм һәрбер кеше шул китапны ачып, ул китапны укый башлый. Фәлән-фәлән көнне, фәлән-фәлән минутта, фәлән-фәлән секундта шул гамәл эшләгән иде. Һәм кешегә шул нәрсә искә төшә. Кемдер теге бүгенге тәфсир кылучы кешеләр әйтәләр, ул теге китап рәвешендә дип язылган, ләкин ул бәлки теге бер телевизор караган кебек була. Бер теге чын тормышны күргән кебек була. Үзеңне күрәсең, теге видеозапись кебек. Сүзләреңне ишетеп торасың, әйткән сүзләрне. Шундый теге кешегә яхшы иттереп күренсен дип, шундый тәфсирләр дә бар, аңлатмалар бар. Һәм инде җәмәгать Аллаһ Тәгалә шуның турында әйтә Кәһф сүрәсендә 49 нчы аятендә ва удиал китабу. Һәм ди, шул китап кулына биреләчәк. Фатарал муҗримина мушфикина мимма фи. Һәм син ди күрәчәксең, гөнаһ кылучы кешеләр мушфикина ди калтыранып торалар. Китапны ачып карадылар да, калтырый башладылар. Аяклары, куллары калтырый башладылар. Шул китапны ачканнан соң. Ва якулуна я вайлатана ма ли хазал китаб. Һәм ди әйтерләр шул кылтырана кылтырана ул кешеләр, эй безгә хәсрәт, бу китап каян килеп чыкты? Ла югадиру сагиратан ва ла кабиратан. Һәм ди бернинди кечкенә эш булсын да, зур эш булсын да, бер нәрсәне дә калдырмады бу китап. Бөтенесе монда бар. Бөтенсен санап чыккан, теге номерлап, бөтенсен тәртипләп язып чыккан. Ваваҗаду маамилу хадиран ва ла язлиму раббука ахада. Һәм ди шул эшләгән эшләрне теге эшләгән кебек табырлар ди. Үзләренең эшләрне теге үзләре эшләгән кебек табырлар үзләренең каршында. Үзләре теге шул арасында булган кебек. Вала язлиму раббука ахада. Һәм бер кешене дә Аллаһ Тәгалә ди золым кылмый. Бер кешегә дә ул теге эшләмәгән эш өчен җәза бирми. Башта кешегә күрсәтә, менә синең шундый, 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 шундый гамәлләр, менә хәзер инде сиңа җәза. Һәм бер кеше дә әйтә алмый, юк, бу гаделсезлек, бу дөрес түгел, мин моны эшләмәдем, мин моны уйламадым. Юк, бөтенесе язылган. Нәрсә эшләдең, нәрсә уйладың, нинди ниятләр булды, бөтенесе язылып куйган. Һәм инде Аллаһ Тәгалә безгә әйтә, сез ди мөмин кеше алмагыз ди. Шундый нәтиҗәләр булачак, шундый киләчәк булачак һәрбер кешенең, һәм мөмин кешеләр аның турында онытмагыз ди. Һәм Аллаһ Тәгалә әйтә, лақад кунта фи гафлати мин хаза. Син ди шул нәрсәдән теге гафлә. Фәкәшәфнә анка гитаәкә. Һәм э, без синнән ди шул гафләтне, шул пәрдәне тартып алдык, ди Аллаһ Тәгалә. Тартып алдык ул пәрдәне. Фәбасарукал яума. Көндә ди, синең күзең, синең карашың хадид теге тимер иттереп, очлы иттереп бөтенсен күреп тора ди, синең күзең. Башта син күрмәдең ул нәрсәләрне. Ләкин без ди пәрдәне тартып алдык та синнән һәм син бөтен нәрсәне күрә башладың ди. Менә бу аят нәрсә турында? Бу аят җәмәгать шул үлем турында. Менә үлем килгәч кешегә шул дөньяның пәрдәсе ачылып китә. Һәм кеше бөтен нәрсәне үз күзе белән күрә башлый. Бер хәдистә шуның турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи әйтә, әгәр дә ди җаназа укылып, кешене теге кулга күтәреп шул мәетне үз өстенә җилкәләренә куеп алып барганда, әгәр дә бу кеше изгеләрдән булса, инде вафат, җаназа, мәет алып баралар. Бу инде күреп алды бөтенесен. Әгәр дә бу кеше булса изге кешеләрдән, ул әйтеп тора икән, тизрәк, тизрәк барыгыз ди. Тизрәк, тизрәк ашыгыгыз, мине тизрәк алып барыгыз. Әгәр дә ди ул кеше теге фасиклардан, гөнаһлы кешеләрдән булса, ул ди әйтер, сез мине кая алып барасыз, сезгә хәсрәт булсын. Кая алып киттегез сез мине дип, теге акырып ятачак ди. Һәм ди шул акырган тавышны бөтен махлюклар кешедән башка ишетеп тора дип пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм. Әгәр дә кеше аны ишетсә иде шул тавышны, куркыныч тавышны, ул ди аңын югалтыр иде кеше шунда ук. Куркудан, шул тавыштан. Һәм инде җәмәгать кыямәт көнендә Аллаһ Тәгалә Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, кыямәт кешеләр җәннәткә, җәһәннәмгә урнашкач, җәһәннәм белән җәннәт арасына китерелер ди бер теге тәкә. Кыек күзле. Һәм шунда җәннәт кешеләренә әйтелер: Сез бу тәкә нәрсә икәнлеген беләсезме? Җәннәт кешеләре муеннарын суза-суза игътибар иттереп каралар шул тәкәгә, шул сарыкка. Һәм шуннан соң әйтеләр, әйе, беләбез дә, таныдык, бу үлем. Шуннан соң җәһәннәм кешеләренә шулай ук мөрәҗәгать ителер. Сез ди бу нәрсә икәнлеген беләсез ди бу тәкәне. Шулай ук җәһәннәм суза-суза башларын күтәреп-күтәреп карарлар. Һәм әйтерләр, әйе, таныдык, бу үлем. Шуннан соң әмер ителер ди бу сарыкны зәбәх, теге чалырга. Һәм шуннан соң әйтелер бу кешеләргә, менә инде үлем чалынды, хәзер үлем юк инде. Җәһәннәм кешеләре җәһәннәмдә үлмиләр бер кашан. Һәм җәннәт кешеләре мәңгелек җәннәттә үлмиләр бер кашан. Шуннан соң Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи вәсәлләм әйтә, шул ди дөньяның иң хәерле кеше, менә дөньяның иң күп нигъмәт алган кеше китерелер ди. Дөньяда бөтенсе булды аның. Байлыклар, теләгән нәрсәләр бөтенсе булды, бөтен нигъмәтләр булды. Иң шундый нигъмәтләндергән кеше. Ләкин җәһәннәм әһеленнән. Һәм ди шул кешенең бер кечкенә өлеше генә җәһәннәмгә кертелер. Бер кечкенә теге тәннең бер кечкенә өлеше, бер бармагымы, бер, бер чәчеме. Һәм әйтелер, син теге бер хәерле нәрсә булса да күрдеңме? Ант итәм, моңар кадәр бернинди хәерлек күрмәдем, ди. Минең, миңа бернинди хәерлек булмады, ди. Җәһәннәм утының шуның хәтле каты газабы, хәтта бөтен тиге булган нимәтләрне, байлыкларны, бөтен нәрсә менә бу дөньяда сизде, бөтенсен онытты. Минем ди бер нәрсә, бернинди минем хәерле нәрсә булмады. Бер кечкенә өлеше генә җәһәннәмгә кергәч. Шуннан соң Пәйгамбәр саллаллаху әйтер, әйтә, Шуннан соң китерелер ди бу дөньяда иң мескен кеше. Иң теге авыр тормышта яшәгән кеше. Бер инвалидмы, бер шундый бер мескен, теге ашарга булмаган кешеме, шундый бик бөтен дөньяда менә ничә миллиард, миллиард, миллиард кеше яшәде, шуларның арасында бар шундый иң бер мескен кеше, кем иң авыр тормыш яшәде бу дөньяда. Һәм шунда ди, ул кешенең бер кечкенә өлешен генә җәннәткә кертерер ди. Ул җәннәт әһеленнән булыр ди. Һәм бу кешедән сораулар, син теге бер авырлык сизгәнең бармы ди? Бер авырлык сизгәнең бармы моңа кадәр? Һәм бу кеше әйтер, я Раббым, ант итәм, бернинди авырлык сизгәнем юк ди. Бернинди авырлык сизмәдем ди. Менә шул җәннәтнең нимәтен сизеп, бөтен шул булган авырлыклар, бөтен шул мескенлекләр, бөтенесе, бөтенесе онытылды. Тормышка керә. Һәм инде җәмәгать менә шул дөньяда яшәгәндә без инде тормышны алып бар бу дөнья уза да китә. Һәм безнең менә шул ихтиярыбыз, безнең Аллаһ Тәгалә безгә бирде пәйгамбәребезне, безгә бирде иман байлыгын, безгә бирде акыл һәм безгә бирде сайлау. Бөтенсен аңлатып бирде башта пәйгамбәребез саллаллаһу аша һәм әйтте, менә хәзер акылыгыз бар, хәзер сайлагыз. Менә шундый юл бар, менә мондый юл бар. Һәм нәтиҗәсен дә аңлатып бирде. Һәм инде менә шул кыска вакыт, бу дөньяның вакыты, җәмәгать менә безнең шул ихтиярыбыз буенча безгә җәза бирәчәк. Һәм беркемне дә шуннан соң мин белмәдем, мин ишетмәдем, миңа бу хәбәр ирешмәде. Һәрбер кешегә Аллаһ Тәгалә хәбәрне ирештерә. Төрле-төрле юллар белән ничек булса да хәбәр ирешә кешегә. Ә инде кеше үзе сайлый. Ул ирешкән хәбәрне кабул итергәме, юкмы, тормышын төзергәме, юкмы Аллаһ Тәгалә кушкан буенча яки буенча төзергә. Аллаһ Тәгалә безгә ярдәм итсен, безнең юлларыбыз туры булсын, һәм инде гамәлләребез кабуллардан булсын, һәм инде шул гамәлләребез безнең тормыш юлларыбыз безне җәннәт әһелләреннән итсен. بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم نفعنا وإياكم بالآية والذكر الحكيم إنه هو الجواد الكريم وسميع الدعاء إلهك أمين.